إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалемләрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә, хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Bizlərгә шушы хак динебезне ирештергән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman китергән бәндәләр, мөэминнәр, мөэминәләр, Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен тиешенчә үтәп, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһының рәхмәте җәмәгать әле кашан гына изге дугаларыбыз белән, шөкер ва рәхмәтләребез белән изге Рамазан айларын узаткан идек. Инде сизелми дә ничә ай үтеп китте, Рәҗәб айлары да керде. Рәҗәб айы Аллаһы Тәгалә 12 айдан сайлап алган 4 харам айның берсе булып тора. Тәүбә сүрәсенең 36 аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: «Инна иддаташ-шухури индаллаһи 12 шахра фи китабиллаһи яума халакас-самавати вал-арда минха 4 хурум». Аллаһы Тәгалә Жир һәм күкләрне яраткан көндә айларның саны 12 диде. Аллаһы Тәгалә 12 ай билгеләде. Шушы 12 айның 4-се харам айлар диде. Залика динул каййим, һәм бу хак диндер. Фала тазлиму фихинна анфусакум, һәм шушы 4 айда айруша үзегезгә золымлык кылмагыз диде. Не притесняйте самих себя в эти месяцы диде. Үзенә золымлык, үзенә карата явызлыкны кем кыла? Кем Аллаһның әмерләрен үтәми? Кем Аллаһның харамнарыннан тыелмый? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы 4 айда айруша тақва булыгыз. Аллаһның әмерләрен үтәгез һәм харам айда Аллаһның харамнарыннан айруша тыелыгыз диде. Бу Тәүбә сүрәсе 36 аят. Шулай ук сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы хаҗында мөселман өммәтенә үзенең соңгы хутбасын сөйләгәндә, хушлашу хутбасында шундый сүзләр әйтте: "Вакыт диде, Аллаһы Тәгалә җир һәм күкләрне бар кылган вакытындагы үзенең хәленә кайтты" ди. Бу вакыт инде җир һәм күкләр яратылган көннән бара. Ел диде 12 айдан тора диде. Шуларның 4-се харам ай булып тора. Ул харам айларның 3-се бер артлы килә диде. Зулхиҗҗа, Зулкагда, Зулхиҗҗа һәм Мухаррам айлары. 4-се Раҗаб айы. Җумади белән Шагбан арасында килә диде. Бу хадис Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә.
Харам ай. Күп кенә татарлар гына түгел, гыйлем алып бетермәгән, гыйлемдә сай булган кешеләр харам дигәч, күз алдына ниндидер явызлыкларны китерәләр. Харам дигәч, ниндидер әшәкелекләрне китерәләр, негатив күз алдына китерә. Һәм харам сүзе үзе дә ниндидер бер начар сүзгә әйләнеп кала. Мөхтәрәм җәмәгать, явыз эшләр, алар барысы да харам кылынса да, кеше үтерү булсынмы, хамыр эшу булсынмы, аракы эшу булсынмы, наркотик булсынмы, урлашу булсынмы, зина кылу булсынмы, әйе, шушы явыз эшләр өстендә харам дигән язу тора. Ләкин бу харам сүзенең аны дагын явызлык дип танырга сәбәп булмаса иде. Чөнки харам начар дигән сүз түгел. Харам Аллаһ куйган шикләр дигән сүз. Это границы Аллаха, за которую нельзя переступать. Ул шушы лампочка янып тора, харам дип. Ул кирпеч ярамый анда кирегә дип. Шуңа күрә харам ул үзе яхшы сүз. Ни өчен яхшы? Чөнки җир өстендә иң изге мәчет нинди мәчет? Харам мәчете. Җир өстендә иң изге җирләр харам җирләре. Харам җиренә барабыз. Дөньядагы киемнәребезне салып, өстебезгә харам киябез, ихрам. Харамга кирде дигән сүз. Сиңа хәзер башка әйберләр харам булды. Айрыша харам булды, чөнки син ихрамда хәзер. Әрләшмә, ачуланышма, гайбәт сөйләшмә. Харамга кирдек. Намазга киләбез, Аллаһу акбар дип, харам тәкбир, беренче тәкбир харам тәкбир дип атала. Ихрам. Ни өчен? Чөнки Аллаһу акбар дигәнче сиңа ярый сөйләшергә, ашарга, эчәргә, дөнья эшләре. Аллаһу акбар дигәч син ихрамга кирдең. Хәзер сиңа харам сөйләшү, ашау, дөнья эшләре, чөнки намазыңны бозасың. Газиз әниләребез безнең өчен харам дип атала. Мәхрәм. Бер туган апабыз, сеңлебез, biz алар өчен харам, мәхрәм. Шуңа күрә харам, хөрмәт, ихтирам, мөхтәрәм. Харам дигән сүз ул әшәке сүз түгел. Ул сүгенү сүзе түгел. Ул Аллаһ куйган шик дигән сүз. Һәм ул шикләрне чыгарга ярамый. Шуңа күрә харам дип әйтәбез без Аллаһы Тәгалә катгый тыйган явыз эшләргә дә харам дип әйтәбез Аллаһ дәрәҗәсен күтәргән изге әйберләргә дә. Кәгъбәтуллада син харам җирдә икәнеңне онытырга тиеш түгел. Әниең мәхрәм икәнеңне, апаң сеңлең мәхрәм икәнеңне. Шуңа күрә шушы 4 ай харам дип әйткәч, бу харам эшли торган айлар икән түгел. Бу харамнардан айрыуча күбрәк тыела торган, бу особый статустагы айлар икәнен без белергә тиешбез. Һәм без белергә тиешбез шуны. Раҗаб айы килгән икән, димәк, Раҗабтан соң Шагбан киләчәк. Шагбаннан соң Рамазан үзе киләчәк. Бер урынга патша килер алдыннан, башта посол килеп карап китә, әзерләп китә бөтенесен. Аннан МИД килә, Лавров килә аннан. Аннары соң МИДтан соң патша үзе килә. Шуңа күрә менә килде безгә Раҗаб, барыбызга да кисәтә. Килеп җиттем ди, әйдәгез, кайышларыгызны тартыгыз ди, дөньяларыгызны кили башлагыз ди. Аннары соң посолдан соң килә, тагын да якын Шагбан. Раҗабның үз гамәле, Шагбанның үз гамәле, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Шагбанның күпчелек өлешен уразада үткәрә иде. Аннары соң килә нәрсә? Аннан султан үзе килә. Изге Рамазан килә. Менә шуңа күрә җәмәгать, Раҗаб безне әзерли хәзер. Шанаңны җәйдән әзерлә дигәннәр. Сабаныңны кыштан әзерләргә кирәк. Җир кибеп, җир сөрергә вакыт җиткәч, кая микән минем сабан, хатын син белмисеңме дип, ул сабан әзерме сөрергә, иген игәргә чыгарга, юкмы?
Шуңа күрә аны алдан әзерләргә кирәк. Изге Рамазанга да әзерлекне җәмәгать башларга вакыт җитте. Һәм менә шушы изге Рамазанның алдыннан килгән айларда алар безне шушы изге Рамазанга әзерлиләр. Рамазанның үзенчәлеге шушы Рамазан айында гына килә. Бүтән бер айда да юк. Фарыз уразасы. Фарыз белән нәфил бер үлчәүгә куела алмый. Ул икесе ике, аны чагыштырып булмый. Менә монда 100 нәфил рикагать намаз куйдык та, 2 рикагать иртәнге намазны укымасаң да була дип әйтеп булмый. Чөнки синең ул 2 рикагать укымаган намазыңны, фарыз намазыңны 1000 рикагать нәфилдә алыштыра алмый. Шуның кебек ел буе ураза тотсаң да, Рамазандагы фарыз савабын ала алмыйсың, чөнки ул бу башка категория. Бу башка уровень, башка дәрәҗә. Фарыз белән бу хәтта намазда да айырыгыз. Бар сөннәт, бар фарыз. Фарыз ул икенче. Аллаһ Тәгалә каршында фарыз кыйммәтле. Нәфилләргә, сөннәтләргә карый. Шуңа күрә ураза гыйбадәтенә килгәндә дә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum диде. Рамазан айы. Ул айда Qur'ан инде. Ул Qur'ан кешеләрне туры юлга күндерә торган, туры юлдан алып бара торган, ак белән караны аерыга өйрәтә торган Qur'ан инде ди. Һәм кем ди? Faman shahida minkum ash-shahr, арагыздан кайсыгыз Рамазанның айын күрсә, шахид булса ди, фәл ясум, ураза тотсын диде. Уразага кирсен диде. Кутиба алейкумус-сиям диде. Аңа кадәр ингән аятта ураза тоту сезнең өчен фарыз кылынды диде. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ураза гыйбадәте. Ел әйләнәсендә әгәр дә мөселман ураза гыйбадәтенең нәрсә икәнен онытса, нәфил уразаларын, сөннәт мустахаб уразаларын тотмаса, Рамазан айында гына ашык-пышык ураза гыйбадәтенә кирип, аның чын тәмен татып булмый. Чын тәмен татып булмый. Разминкасыз көрәшчене келәмгә чыгарга ярамый. Ул яки кулын сындырачак, яки нәрсәдер булачак. Шуңа күрә спортсменны да алдан әзерлиләр, аны җылыталар, аны көйлиләр. Шуның кебек без шушы фарыз уразасын күтәрер алдыннан нәфилләр белән тренироваться итәргә тиешбез. Без шушы гыйбадәтнең тәмен татырга әзерләнергә тиешбез. Шуңа күрә күп кешеләр Рамазанның беренче көннәрендә бигрәк тә әле намазда булмаган кайбер абзыйлардан сорыйсың да, ничек соң абзый ураза? Үтереп баш авырта ди. Үтереп баш авырта, чөнки син ел буе тотмадың. Синең соңгы тоткан уразаң Рамазанның 30-нчы көн иде. Менә бер ел бер көн тотмадың. Әгәр дә Пәйгамбәребез өйрәткән, сөннәт безне өндәгән ел дәврендәге уразаларны тотырга тырышсаң, Рамазанда башың да авыртмый, баш авыртканның да әле баш авыртмый башлый. Күпме авырулар белән йөрәге авырткан кешеләр, хәзрәт, Рамазанда бер мәртәбә йөрәгем авыртмый дип шатланып йөриләр. Менә шуңа күрә безнең проблемабыз нәрсәдә? Әзерлегебез юк. Без әзерләнергә тиеш. Шуңа күрә Рамазан уразасы биттеме? Сөннәт безне әйтә. 6 көн Шәввәл ди, Дүшәмбе, атна кичти, 13-14-15 көннәре ди, Мухаррам айының уразалары, Тәсуга, Гашуралар ди, шулай иттереп безне гарәфәләр ди. Сөннәт һәр даим бу гыйбадәтне сакларга өйрәтә. Шулай ук без беләбез, Рамазанның үзенчәлеге кичке таравих намазлары. Ул таравих намазлары исеме башка булса да, таравих ул арасында ял итүләр дигәнне аңлата. Ләкин чөнки без аны ял итә укыйбыз, әмма ул шул ук тахаҗжуд намазлары. Шул ук безнең кыямул лейл, төнге кыямнарыбыз дип атала ул. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, монда дагын ел буе әгәр дә мөселман нәфил намазларын укымаса, чөнки фарызлар гына түгел бит, әле бар сөннәт намазлар, духа намазлары, мәчет намазлары,
Акшам белән ястү арасында сахабалар намазлары укыганнар, тахаҗуд намазлары бар, ишрак һәм башка. Әгәр дә мөселман шушылар белән һәр даим үзен төзәтеп тормаса, ризыкландырып, шушы изге Рамазанда гына таравихның тәмен татып булмый. Һәм безнең проблемабыз, безнең бәләбез шунда, без киләбез, тырышабыз калдырмаска таравих намазларын. Ләкин таравихның тәмен татыйбызмы? Таравихның рәхәтен тоябызмы, җәмәгать? Кызганыч, күпләребез моны тыя алмый. Күбебез моны тыя алмыйбыз. Шуңа күрә бер абзыебыз миңа сорау бирде. Хәзрәт, менә элек в той жизни концертларга йөри идек ди хатын белән. 2 сәгать утырасың ди, авызыңны ачып концерт тыңлап ди, сизелми дә үтә дә китә бит ди. 1 грамм армыйсың ди. Хәзер килдем мәчеткә, һәр концертка түгел, намазга йөрим инде ди. Ну бит битми генә бит таравих ди. Битми генә бит ди, һаман имам басып тора ди. Инде кара балам ди, чүп китәм. Урысча әйткәндә, спасибо за честность. Күп кеше моны әйтми, бу шир бар, бу проблема бар, җәмәгать. Бик күп мөселманнар өчен кызганыч, бүген иң тәмле намаз, иң кыска намаз. Менә никадәр имам тизрәк укыса, шу кадәр рәхәт инде. Шуңа күрә җәмәгать, сөйкле пәйгамбәребез Әбу Бәкр, Гомәрләр әгәр дә намазда ял итсәләр, намазда, без намаздан ял итәбез. Укып бетерәбез дә, укыдым, ял итәм инде дибез. Менә шуңа күрә аерма, җәмәгать, бик зур. Намазга килдем дә, Аллаһы Тәгалә менә сиңа намазның ләззәтен, намазның тәмен бирде дә куйды. Өметлән дә тик тор. Юк, җәмәгать. 40 ел укымаган намазың синең. 50 ел укымаган намазың синең. Һәм менә килеп кыска гына бер китаптан кичкенә генә тиз генә намаз тәртипләрен өйрәндең дә, намазга бастың да, менә сиңа ләззәт, менә сиңа рәхәт. Бик ансат бит, җәмәгать. Алай гына Аллаһ намазның тәмен бирмәячәк бер кашанда. Кемдер әйтә, нигә соң мин шул Әбу Бәкерләр кебек намазларда елап тормыйм микән? Нигә пәйгамбәребез кебек минем күкрәкләремдә ушак янган кебек миштә пәйгамбәребезнең күкрәге гыжлап тора иде, намазга кирип китеп, сакалыннан тамчылар тамай. Нигә мин алай түгел микән? Син пәйгамбәр түгел бит. Син Әбу Бәкер дә түгел. Сиңа әле үзеңнең иманың, динең өстендә, гыйбадәтең өстендә әле ничә еллар хезмәт итәргә кирәк. Фатиха белән Кул һуалланы ятладым да, менә сиңа намаз тәме, бик җиңел булыр иде. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә тиз генә һәм бөтен кешегә намаз тәмен бирми, җәмәгать. Бирми. Аның өчен бик күп еллар үз өстендә эшләргә кирәк. Бик күп еллар хезмәт, бик күп китаплар укырга кирәк. 15 ел элек Рәшидә абыстайның урыны җмахта булсын китабын укыган идем намаз уку тәртибендә. Шуннан бирле әле бер китапта укыганым юк ди берәү әйтә. Намаз турында. Бит намаз турында күпме гыйлемнәр бар, күпме вагазлар бар. Шуңа күрә җәмәгать ул ансат кына бирелми. Зур галимнәр 2 рикагать намазның тәмен татыр өчен 20шәр ел шуның өстендә эшләгәннәр. Шуннан соң Аллаһ аларга нәтиҗә биргән үзенең рәхмәте белән. Бу беренчедән. Өметләнмәгез. Килдем дә теге гынахларны кичә калдырдым да, бүген ләззәтләнеп пәйгамбәрнең намазын укыйм дип. Бу беренчесе. Икенче проблема. Каядыр сиңа ләззәт бирә синең шайтаның һәм нәфесең. Шайтан шатлана синең белә, шуңа күрә сиңа җиңел үтеп китә. Каядыр намазда, мәсәлән, шайтан бүтән эшен кыла. Бүтән нәрсә эшли синең намазың намаз булмасын өчен. Чөнки синең бәндәнең намазлыкка килүе шайтан өчен зур хәсрәт. Шуңа күрә шайтан бүтән көчен куя безнең татарларның Аллаһка шанып та намаз укытмаганнар өчен, укытмасын өчен бүтән көчен куя. Чөнки мөселманның намазы, Аллаһ белән аралашуы, сөйләшүе, мөнәҗәте ул шайтанга зур һөҗүм булып тора. Карагыз, намазның бүтән комплексны түгел, бер генә кичкенә генә гамәле бар. Тәшәһүд вакытында шаһадат әйткәндә, без Хәнәфи мазһабында Әшһәду ан ла илаһа дигәндә бармакны күтәреп алабыз да төшерәбез. Бу фикъ китапларында бар.
Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям менә шушы бармакны нәрсә диде? Шайтан өчен бу тимер белән, монтировка белән китереп сугудан да катырак диде. Шайтан өчен. Берсе менә шушы, аның кыямнары ничек шайтан өчен авыр. Аның һәрбер зикре, һәрбер тәсбихы, синең маңгаеңны сәҗдәгә ырып, сәҗдә кылулары, тәшәһһүдләре, салаватлары, һәрберсе шайтанга каршы һөҗүм булып тора. Шуңа күрә шайтан бүтән көчен куя, синең намазыңда фикерең чуалсын өчен. Әллә кайчан оныткан әйберләрең намазда исеңә төшә. Чөнки шуны искә төшереп, шатлыгыңнан 2 рикагать үтеп китән дә, пока аңыңа килгәнче. Әллә нинди идеялар килә башыңа. Эшеңдә, бизнесыңда атна буе уйлап җирдең, юк фикер килми. Менә намазга бастың, менә килеп төште фикерләр. Кырда берәр блокнот булса әйбәт булыр, тиз генә язырга. Шуңа күрә шайтан бүтән эшен эшли синең намазың нурларга. Галимнәр әйткәннәр, мөселман өчен һәрбер намаз ул җихад. Аллаһ юлында ул сугыш, кем белә? Шайтан белә, нәфис белә. Әмма без аны аңламыйбыз. Килдек тә намаз укыдык, күп вакытта сәлам биргәч кенә, мин намазда булдым бит әле дип искә төшерәбез. Шайтан онытмый, аның эше шул. Ул синең намазыңны башлаудан алып ахырына кадәр намазыңны урларга тырыша, хәтта намазыңнан бер нәрсә дә калмас өчен. Шуңа күрә җәмәгать, без сезнең белән шушы намазларыбызны һәр даим яңартып торырга тиешбез. Алар өстендә эшләргә тиешбез. Һәм җәмәгать, намазда проблема түгел. Ни өчен сахабалар шул намазларда ләззәт алганнар? Ни өчен элек Пәйгамбәребез вакытында, сахаба табигыннар вакытында җихад барганда сугышта, әгәр дә сугышчы яраланса, наркоз булмаган. Һәм кайбер врачлар әйткәннәр, хәзер аягыңны кисәм, ампутация була дигәннәр. Болевой шоктан үлмәс өчен әйдә бераз вино эч дигәннәр. Бераз исергәч бәлки авыртуны сизмәссең дигәннәр. Алар әйткәннәр, юк, харамга кирмим, мин намаз укыйм, намаз укыганда аягымны кисегез дигәннәр. Кай вакыт аякларын кисәләр иде ди, күзендә йоммый иде ди. Чөнки ул намазга кирип киткән, намаз дөньясында иде ди. Шуңа күрә без бүген сорау бирәбез, ни өчен аларны кышуай, нигә безнеке шулай? Намаз үзгәрмәде. Нигә алар йылы-йылы Коръан укыган, без бүген Коръанны күп вакытта укый алмыйбыз, тәмен татымыйбыз. Проблема Коръанда түгел, намазда түгел, проблема бездә. Авызларыбыз бузылган. Кичкенә вакытта берничә көн авырып яткач, әнием токмачлы аш пешерде. Улым, әйдә чык аша ди. Чыктым да яратып ашый торган токмаш, әни пешергән аш тәмле була. Шулай торып кабам, бер кабам, 2 кабам, тәмсез. Шул кадәр тәмсез аш. Ничә яшь булгандыр инде ул вакытта. Анасын әнигә әйтәм, әнием әйтәм, бу аш шул кадәр тәмсез булган дип. Әни аптырап китте, кая ди? Кабып карый, тәмле бит ди. Юк мәйтәм, тәмсез, мин моны ашамыйм. Шуннан соң әнием елмайды да әйтә, улым ди, син бит авырыйсың ди, ширлисең ди. Авырганда авызның тәме булмый ди. Бу минем өчен открытие булды. Мин бер качан да уйламыйм. Менә хәзер гыйбадәт темасын өйрәнгәндә минем шулай бер исемә төшә. Шуңа күрә сезгә дә ни өчен шуны сөйләдем? Проблема нәрсәдә? Йөрәкләр авыру. Калепләр авырган, гафиллек белән, җахилият белән, дөнья куып. Шуңа күрә гыйбадәт бар, ризык бар, тәмне сизми. Проблема ризыкта түгел, ризык сыйфатлы. Аллаһ Тәгалә Коръанны дөнья биткәнче саклыйм диде. Коръанда бар, шул ук сүрәләр, ләкин алар безгә тәэсир итми. Ни өчен? Авыз тәм сизми. Калып авырган. Шуңа күрә калып өстендә эшләргә кирәк. Рамазаннарда уразаларының тәмен татыр өчен, төнге кыямнарының рәхәтен табып, кая теге имам хафиз төшәм инде юкмы рукуга, яки сәҗдәдән башын күтәрәм инде юкмы дип тормас өчен үз өстендә эшләргә кирәк җәмәгать, ансыз булмый. Шуңа күрә кичке намазларыбызны да безгә төзәтергә кирәк. Шулай ук җәмәгать Коръан укуда да шул ук хәлләр безнең. Чөнки шул ук тәһаҗҗүдләр булсын, алар Коръан белән бәйле. Без анда басып Аллаһның кәламен тыңлыйбыз. Ни өчен җәмәгать? Үзегезгә сорау бирегез әле. Ни өчен еш кына бүтән эшеңне ташлап, тәһарәтеңне алып, кулыңа ниһаят Коръан алып, теге сүрәңне ачкач, әллә нинди сәбәпләр килеп чыга ул китапны яңадан ябып куярга. То телефон шалтырый, то WhatsApp'та нәрсәдер кычкыра,
то хатының шақыра, то балаң нәрсәдер әйтә. Проблема җәмәгать, ул сәбәпләрдә түгел. Проблема менә монда. Безнең бүген йөрәкләребез авыру. Һәм авыру йөрәкләр Аллаһның кәламен укып, Аллаһның сүзен укып таба алмый аның ләззәтен. Проблема шунда. Усман ибн Аффан гомер буе Коръан укыды. Үлгәндә дә кулында Коръан иде. Бунтарлар кирип кылыч белән аны шапканда, аның кулында мусхаф Коръан иде һәм Коръан битләренә аның каны акты. Һәм Усман ибн Аффан нинди сүз әйткән? Ул әйткән: "Әгәр дә күңелләрегез чистарса ди, сез ди Коръан укып туя алмас идегез ди. Если бы очистились ваши сердца, вы не могли бы насытиться чтением Коръана ди." Менә кайбер кеше хатыны бик тәмле әйбер пешерсә, корсагы тула, күзе туймый һаман. Шулаймы? Менә берне булса да ашап куйым инде ди. Булды инде, монда бавыр да кычкыра инде. Эштә тулды инде. Аңлый бүген йоклый алмаячагым. Ну, хатынга әйтәйин, хатын тагын гына бер генә манты бир инде ди. Күзе туймый. Менә тагын бер генә бит Коръан укыйм инде. Тагын бер генә сүрә укыйм инде дип, кеше ач кеше ризыкка ташланган кебек Коръанга ябышыр иде, әгәр дә йөрәге чистарса. Менә шуңа күрә җәмәгать, Рамазанда гына без җитешә алмыйбыз, өлгерә алмыйбыз. Шулай ук җәмәгать, менә без беләбез, 7-8 ел, 10 ел намаз укучы арабызда бар. Ничә ел намаз укыйбыз? Әле без оригинал, гарәп телендә булган Коръанны күпләребез укый белмибез. Бу нинди хәл җәмәгать? Бу нинди хәл? Ул шу хәтлек авырмы? Шүлдә яшәгән бәдәвиләр, институтта бетермәгәннәр, университетта 11 классларда булмаган, алар Коръанны алып укырга өйрәнергә тырыштылар. Кулларында мусхаф булмаса да, тиреләрдән, агач кайрыларыннан укыдылар, ташлардан укыдылар. Әник без өйрәнә алмыйбыз? Коръан мондый доступный булмады бер кашанда. Нигә өйрәнә алмый? Икешәр институт бетергән, 10 ел намаз укып йөри, һаман Коръан укый белми. Әгәр дә президент кабинет министровны җыеп, министрларга әйтә икән: "Даю вам год, если не выучите английский язык, всех увольняю", дип әйтә икән. Валлаһи җәмәгать, илдәге иң крутой репетиторларны нанимать итәчәкләр. Иң күп акчаларын бирәчәкләр, 1 елдан инглиз телендә сөйләшәчәкләр. Чөнки хуҗа шулай әйтте. Галәмнәр хуҗасы безнең өчен Коръанны саклады, үзенең кәламен, һәрбер хәрефе сакланган безгә килде. Нигә без шуны эшли алмыйбыз? Нигә бүген зур-зур җитәкчеләребез, предпринимательләр, вакытым юк дәрескә йөрергә, ал кил, әйдә сора. Бер кешенең дә миннән репетитор сораганы юк. Хәзрәт, тап миңа бер остаз, мин аңа иң яхшы акчаларны түлим, миңа 10 көн вакыт шунда мине өйрәтсен дип. Бер әле килгәннәре юк әле җәмәгать. Яки менә мин санаторийда ял итәм, бысында хатын белән бармыйм. Тап әле миңа бер остаз, Мөхәммәдиядән, Риюданмы, миңа бир әле, мин аны да ял иттерәм. Ну, 10 көн буе миңа теге 28 хәрефне ятлатып карасын инде дип әйткәннәре юк әле. 28 хәреф. Без аны өйрәнә алмыйбыз. Күпме ләззәт алар иде. Күпме нигъмәт булыр иде күңелебезгә, җаныбызга рухи ризык шул Коръанны укысак. Бер елны моннан 20 еллар элек бер санаторийда налоговый инспектор белән намазга басып килә, Аллаһның рәхмәте. Мәйдәм Коръан укый беләсеңме? Юк. Әйдә ал. Кулына тоттырдым алфавит. Валлаһи дип әйтәм, алдамыйм җәмәгать. Арттырмыйм. Абитка хәтлек мин аңа күрсәттем 28 хәрефне. Кичкә таба укый башлады. Ул бит инде налоговый инспектор, цифрлар бөтенләй берне белә. Аллаһ Тәала биргән зиһен, биргән, әлхәмдүлилләһ, бер көндә иҗекләп укый башлады. Шуңа күрә өйрәнегез Аллаһның китабын. Һәм инде соңгысы җәмәгать, күп кенә мал ияләре Рамазанда закатларын чыгаралар. Әйе җәмәгать, килеп терәлгәч, ой, Рамазан айы килде бит, минем закат чыгарасы бар дип, тигеннән акча тарта, моннан тарта, алдан әзерләнергә кирәк. Күп кенә кардәшләргә әйтәм, 4-5 ай алдан откладывайте. Күпме сезнең примерно закат булачак? Менә шуның кадәр ай сайын 10 меңме, 20 меңме җыеп барыгыз. Изге Рамазанда чиста күңел белән, мәшәкатьләнмичә, шабынмичә, кабаланмичә рәхәтләнеп бирелек булсын закатын дип. Шуңа күрә фондлардагы закатларны җыеп тарата торган оешмалар да үзләренең исемлекләрен яңартырга тиешләр. Чөнки изгелек айына җәмәгать без алдан әзерләнмәсәк булмый. Кунак башыңа килеп төшкәч кенә арлы-бирле сикергәләп кенә аңа тиешле хөрмәтне күрсәтеп булмый. Күп мөселманнарыбыз Рамазан айына ирешеп тә башта аңлый алмыйбыз бу айның килгәнен.
Кіріп кете алмайбыз. Аннарысын жәмәғат соңғы 10 түн башланғаш, нихаят уразаның да тәмнәре татыла башлагач, жәмәгатьнең тәме, тәһаҗүдләрнең тәме татыла башлагач, карыйсың, үтеп тә киткән икән, 27нче кичәдә җиткән икән. Менә шуңа күрә сизми дә калабыз. Алдан әзерләник. Менә бу Рәҗәб айлары, Шагбан айлары безне изге айга әзерләнергә чакыра. Аллаһу Тәгалә безне исән-имин, иман белән, тақвалык белән изге Рамазаннарга ирештерсә иде, шул айларның бөек гыйбадәтләрен кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә насыйп итсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.